İsen misiniz? Efirde yoңалыклар вакыты, студияда Лина Хасеншина. Yoz һәм хезмәт бәйрәме Әлмәттә 1 майны зурлап бәйрәм иттеләр. Һәр елны шулай киләбез, һәр елны яшьләргә кирәк ул. Яшьләр шулай бергә карап, зурларга карап өйрәнәләр. И шушы традицияләр бетмәс дип уйлыйбыз. Шәһәрне яшелләндереп, Әлмәт гаиләләре яшь үсентеләр утыртты. Оештыручылар һәр үсентене теркәп барды. Барлык агачларга агач утыртуда катнашкан гаиләләрнең фамилияләре белән табличкалар әзерләнәчәк. Алтмыш тапкыр йөгерәбез. Әлмәттә 1 май җиңел атлетика эстафетасы узды. Бу елны без каты әзерләндек һәм призлы урын алырга чыгып калабыз. Калабызда 1 май хезмәт һәм яз бәйрәмен зурлап билгеләп үттеләр. Иртәдән үк әлмәтлеләр шәһәр урамнарына чыкты. Күркәм гадәткә әйләнгән Татарстан нефтенең 60 еллыгы исемендәге шәһәр паркындагы Геройлар аллеясына чәчәкләр салу бәйрәм локацияләренең берсе иде. 1 май буа тарихы һәм традицияләре булган бәйрәм, чәчәкләр салу, тантаналы чыгышлар, хезмәт ветераннарын хөрмәтләү. Булар барысы да бу көннең аерылгысыз атрибуты булып тора. Благодаря трудовому подвигу людей, представленных на этой аллее, мы живем в нашем прекрасном Альметьевске, где комфортно жить, где безопасно воспитывать детей, и где каждый человек труда может спокойно трудиться во благо своего любимого города, своей любимой республики. Геройлар аллеясында фидакарлык белән эшләгән һәм шуның аркасында Әлмәтне республиканың нефть башкаласы иткән 25 кешенең исеме һәм фамилиясе мәңгелештирелгән. Тантанада район җитәкчелеге, профсоюз оешмалары, ветераннар, хезмәт коллективлары вәкилләре һәм яшьләр катнашты. Гаиләләр белән киләбез. Мин оныкны алып килдем. Тюнин геройга чәчәк куйдык. Вәкәленә. Һәр елны шулай киләбез, һәр елны яшьләргә кирәк ул. Яшьләр шулай бергә карап, зурларга карап өйрәнәләр. И шушы традицияләр бетмәс дип уйлыйбыз. Беренче май программасына балаларның да, өлкәннәрнең дә кәефен күтәрүдәй башка чаралар да кергән. Җыр биюгә бай концерт, тәмле кыр боткасы. Күңел ачу программасының иң күренеклесе шәһәрчекләр уены турниры булды. Без шул кайыннарны, нигә суга куеп, 1 майга ленточкалар белән, аннан соң чәчәкләр үзебез ясап шулай барадыр. Бик күңелле буладыр, бик күңелле буладыр. Менә шул искә төшсә, җылыйсым килә. Әти-әниләр яшьлекләрен һәм совет елларын искә төшергән вакытта балалар мастер-классларда катнаша алды. Ләйсән Галиева, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясы. Ялларда Әлмәт гаиләләре шәһәрне яшелләндерүгә үз өлешләрен кертә алды. Яз һәм хезмәт бәйрәмендә гаилә елына багышланган гаилә агачы экологик акциясе узды. 62 гаилә яшь үсентеләр утыртырга һәм туган шәһәрләрен яшелләндерүдә үз эзләрен калдырырга килде. Толырак алдагы минутларда. Николай һәм Валентина Федоровлар Западные ворота, Көнбатыш капка бульвары янындагы йортта яшиләр. Үз гомерләре дәвамында күп агачлар утырттык инде дип уртаклашалар. Бүген катнашчыларга утырту өчен өрәңге, кызыл яфраклы һәм яшел яфраклы юкә үсентеләрен сайлау мөмкинлеге бар иде. Николай һәм Валентина Федоровлар соңгы төрен сайлаган. Шәһәрне яшелләндерү бик файдалы эш, бигрәк тә үз ишегалдың булганда. Шуңа күрә агач утыртырга килдек. Поэтому решили посадить дерево. Менә без моңа кадәр 5 ел элек шомырт, балан, алма һәм сирень үсентеләре утырткан идек. Тирә-юнебезнең матур булуын телибез. Авылларда гадәттә барысы да яшел һәм анда бик матур. Хәзер безнең йорт янындагы участокта да шулай булсын дип телибез.
Кешеләр агач утыртуда дәртләнеп катнаша. Акция башланып 20 минут узганчы барлык үсентеләрне алып та бетерәләр. Резидә Әхмәтова акциядә катнашырга гаилә дуслары белән килә. Башта аларның балалары экологик отрядка берләшә, аннары әтиәннәрдә аларга йөрә. Алар атна саен җыелып, туган як табигаты өчен яхшы эшләр башкара. Резидә Әхмәтова билгеләп үткәнчә, мондый экологик инициативалар үткәрү мөһим. Алар үсеп килүче буынга әйләнә-тирә дөнья турында кайгыртуның кыйммәтле күнекмәләрен өйрәтергә ярдәм итә. Biz атна сайын бренди изге эшләргә менә тырышабыз балалар белән. Бер атнаны без шишмәне җыештырдык, Габиди дигән шишмә. Бер атнаны агачлар утырттык, менә бу атнаны, например. Аннарысын просто менә общественная территория юл кырыйларын алабыз да, бөтенбез бергә чыгабыз, чистартабыз. Шуңа күрә һәрберебез шулай тырышсак, безнең илебез, өебез чиста булыр. Уйыштыручылар гаиләләр утырткан һәр үсенте буыннар дәвамлылыгы, мәхәббәт һәм кеше ватан турында кайгырту символына әверелде дип, аларны утырту урыны да очраклы хәл түгел. Бу урын бик популярный. Монда гаиләләр белән кешеләр киләләр. Бик күп игровой комплекслар урнашкан, шуңа күрә семья белән, гаилә белән гулять итәләр. Агачлар юк иде, шуңа күрә бу урында агач утыртырга уйладык инде. Уйыштыручылар һәр үсентене теркәп барды. Барлык агачларга агач утыртуда катнашкан гаиләләрнең фамилияләре белән табличкалар әзерләнәчәк. Без булдырабыз! Алсу Нуриева, Илдар Гыймаев, Яңалыклар вакыты, Лучи Әлмәт телекомпаниясе. Экологик чаралар үткәрү шәһәрдәшләребез өчен матур гадәткә әверелде. Шулай калабызда 10-нчы тапкыр агачны бергә коткарыйк акциясе узды. Әлмәтлеләр һәм килгән кунаклар макулатура, пластик савыт һәм батарейкалар тапшырып, алар урынына үсентеләр ала алды. Чираттагы акциянең нәтиҗәләре нинди булуын киләсе минутларда карагыз. Макулатураны үсентеләргә алмаштыру өчен Әлмәткә хәтта Сарман районыннан килүчеләр дә бар. Ләшотамак авылы мәктәбе территориясендә гектар ярымлык бакча бар. Укучылар белән укытучылар аны алмагач бакчасына әйләндерү максатын куя. Әлеге акциядә 2 ел катнашып үсентеләрне утыртканнар инде. Бу ел да шул эшне дәвам итәбез диләр. Сентябрь айыннан май аена хәтле балалар белән, әти-әниләр белән берлектә макулатура җыябыз, кагаз, журнал, иске китаплар. Һәм инде шуларны җыеп, менә май аена кергәнче без инде шушлай аларны агачка алыштырабыз. Алма агачы, груша, кура җиләге, карлыган. Агачны бергә коткарыйк 10 ел дәвамында узучы гадәти акция. Макулатураны үсентегә алмаштырга теләүчеләр бирегә елына 2 тапкыр киләләр. Зур ихтыяҗ аеруча яз күзәтелә ди оештыручылар. Сегодня мы заготовили более 900 саженцев яблонь различных видов. Бүген без 900-дән артык төрле алма үсентеләре, 300 карлыган һәм 300 кура җиләге үсентеләре әзерләдек. Ләкин гадәттәгечә, мисал өчен соңгы көзгә акциядә практика күрсәтүе буенча үсентеләр җитми. Акциядә һаман күбрәк кеше катнаша. Кешеләр чүп-чарны бүлеп җыярга өйрәнәләр. Людей все больше и больше приходит, людям, люди стараются разделять мусор. Акциядә беренче мәртәбә катнашучылар арасында Марина Шарипова. Ул да үз чиратында акцияның мөһимлеген аңлап бик теләп катнашырга булдым дип уртаклаша. Акция нам очень нравится, стараемся. Дөресен генә әйткәндә, акция миңа бик ошады. Без үзебез авыл җирлегендә яшибез һәм шуңа күрә мондый чаралар шәһәребез өчен кирәк һәм файдалы дип саныйбыз. Мөмкин булганча социаль шелтәрләрдә хәзер карап барырга тырышачакбыз. Әлеге чара турында белгәч, алга таба да катнашырга планлаштырам. Стараемся принимать участие. Катнашучылар макулатураны алдан үлчәп килмәсә дә, алар өчен бу эшне экологлар башкарды. Акциядә катнашырга 1200 тирәсе кеше килгән. Алар 7 тонна макулатура, 300 килограмм батарея һәм 10 кубка якын пластик шешә китергәннәр. Алсу Нуриева, Илдар Гыймаев, Яңалыклар вакыты, Лучи Әлмәт телекомпаниясе. Актив ял яратучылар йөгерү юлына чыкты. Яз һәм хезмәт бәйрәме 64-нче җиңел атлетика эстафетасы белән дәвам итте.
Халыкара хезмәтчәннәр бердәмлеге көненә багышланган чарада гомуми белем бирү, урта махсус һәм югары уку йортлары, шулай ук шәһәр предприятиеләре һәм учреждениеләре вәкилләре үз көчләрен сынап карый алды. Җиңел атлетика эстафетасы ничек узуын безнең төшерү төркемендә күреп кайтты. Я рад приветствовать коллективы школ, вузов, СУЗов, трудовые коллективы предприятий. Эстафетаны ачу тантанасында район башкарма комитеты җитәкчесе Айдар Каюмов һәм Татнефть профсоюз төбәк ара профсоюз оешмасы рәисе Рифтар Хамадияров катнашчыларга сәламләү сүзләре белән мөрәҗәгать иттеләр. Йөгерүдә уңышлар һәм яхшы кәеф теләделәр. К тому лозунгу первомайскому «Мир, труд, май» можно уже добавить новое слово «Мир, спорт, труд, май». С праздником всех! Беренче май эстафетасы калабыз өчен күптәнге традиция. Масса күләм йөгереш беренче тапкыр узган гасырның 50нче еллар ахырында уздырыла һәм шуннан бирле ел саен үткәрелә. Бу масштаблы спорт чарасында катнашырга беренче чиратта физкультура һәм спорт белән шөгыльләнгән кешеләр ел саен теләп килә. Безнең Әлмәт шәһәрендә 60тан артык төр спорт чаралары бар. Арда инде алар безнең спорт мәктәпләрендә, безнең Әлмәттә бу спорт чараларын спорт төрләрен арттыру өчен барлык уңайлыклар тудырылган. Бүген биредә үз көчләрен эстафетада йөгерүдә сынап караучылар җыелды. Старт һәм финиш бер үк ноктада. Ленин мәйданындагы драма театры алдында. 450 кеше тирәсе калабызда оештырыла торган иң масса күләм эстафетасында җиңүгә өметләнеп катнашырга килгән. Башка еллардан аермалы буларак оешмалар саны быел 17гә җитә. Безнең компания Таграс РС бу чарада гел катнаша, елда катнаша иде. Безнең 1000нче җиңү яулаган югы, ләкин быел без каты әзерләндек һәм призлы урын алырга чалып калабыз. Эстафетада беренче булып мәктәп укучылары, алар артыннан студентлар, аннан соңына предприятиеләр һәм оешма вәкилләре йөгерде. Аларга 3 километр чамасы йөгерергә кирәк иде. В целом, наверное, я могла бы лучше... Гомумән алганда мин тренировкаларга күбрәк вакыт бирсәм, яхшырак результат күрсәткән булыр идем. Ләкин имтиханнарга әзерләнү аркасында алай булдыра алмадым. Шуңа да карамастан мин шат, мин бу 300 метрга, бу дистанциягә бөтен көчемне сарыф иттем. Мин яхшы йөгереп килдем дип уйлыйм. Безнең команда 5нче булды. Bütün kızlar йөгерделәр, алар бик әйбәт йөгерделәр һәм бүген без әйбәт көнне үткәрәбез. Эстафета тамамланганнан соң бүләкләү тантанасы узды. Кызлар арасында үз категориясендә финишка беренче булып Әлмәт физкультура күллияте командасы иреште. Алар бу безнең уртак җиңүебез ди. В первую очередь, получается, это заслуга нашего тренера. Беренче чиратта, әлбәттә, бу безнең тренер һәм укытучыбыз Ирина Тимированың казанышы дип әйтер идем. Шуңа өсте безнең физик әзерлек һәм команда рухы. Без бер бөтен һәм бер механизм сыман бер-беребезгә ярдәм иттек. Без хәзер бик бәхетле. Без иң яхшы колледждан иң яхшы команда. Лучшая команда, лучший колледж. Беренче май эстафетасында җиңүчеләрнең барысына да кубоклар һәм медальләр тапшырылды. Алсу Нуриева, Илдар Гыймаев, Яңалыклар вакыты, Лучшая Әлмәт компаниясе. Бүтін Россия хоккей лигасының 2023-2024 елғы сезонының чемпионы Әлмәтнең Нефтяник хоккей командасы булуын біз біріншілерден болып үзебезнең социаль челтәрләрдә хәбәр иткән идек. Луч телеканалында колабыз хоккейчыларының 8 елдан кабат лиганың төп трофейы булган Владимир Петров кубогын яулаулары турында тапшыру һәм сюжетлар да чыкты. 1 май елларында исә колабызда Нефтяник командасын хөрмәтләү йөзеннән зур бәйрәм үтте. Иң кызыклы мизгелләрен сезнең игътибарга тәкъдим итәбез.
Команда составы һәм кыйммәтле кубок юбилейный спорт сараеннан Нефтче мәйданына кадәр узды. Җиңүчеләр автобусы шәһәр буенча хәрәкәт итүче туй кортежын хәтерләтте. Байкерлар машиналар сигнал кычкыртып, бөтен Әлмәткә лаеклы бәйрәм хакында хәбәр итте. Нефтче мәйданында күңел ачу программасы чемпионнар автобусы килеп җиткәнче үк башланган иде. Бирегә җыелган меңләгән кеше тере коридор булып җиңүчеләрне каршы алды. Jonatарлар арасыннан үтеп команда сәхнәгә менде. Хоккейчылар, аларны әзерләүчеләр, клуб җитәкчелеге котлаулар кабул итте һәм Татнефть компаниясенә һәр яклап ярдәм өчен рәхмәтләр җиткерде. Я бы хотел поблагодарить болельщиков, тех, кто переживал и за домашних играх, и на выезде. Спасибо вам огромное. Ну и спасибо ребятам. Спасибо. Беренче чиратта Jonatарларга өйдәге һәм кунакта узган матчлар вакытында кайгырган кешеләргә зур рәхмәт әйтәсем килә. Командага рәхмәт. Шушы кубок шәһәргә һәм сезгә шатлык алып килү өчен көрәшкән егетләргә зур рәхмәт. Клуб җитәкчелеге Татнефть компаниясенә олы рәхмәтләр. Руководителям клуба, компании Татнефть, за то, что во всем поддерживали нас на выезде дома. То есть за это огромное спасибо. Нефтяниктан соң сәхнәгә Элвин Грей, Ольга Серябкина һәм Пицца төркемнәре чыгып, җырлы моңлы кич белән дәртләндерде. Мы чемпионы. Мы за них болеем. Очень хорошая команда. Егетләр булдылар, молодцы. Сарманнар Тюменгә, Курганга хәтле барып бәләйттеләр. Горурланабыз без, что безнең күрше районда шушындай хоккейчылар бар. Крутов, самый крутой. Концертка гына дип килүчеләр дә калабызның нефтчеләрнең горурлыгы булган Нефтяник хоккей командасы турында белде. Безотказных страсти, здрасте, меняет краску счастья раз в день. С тобой в опасность, без тебя в тень. И ты прекрасный песни вместе здесь. Между моим и твоим сердцем, между баррикадой и пресней. Вместе, вместе, ребят, все. Это не несчастье, но душа летела в другой мир. Но не апрель, просто живи. Твои смертельным оружием. Что? Иди. Әлегә шулар. Мин Лина Хәсән, шинаха монтаж операторы Динара Гайнетдинова, сезнең белән сау булашабыз. Исән-имин булыгыз.